Татар сәхнәсендә бер кыз бии. Аягында яшел читекләр. Күбәләктәй очып, ашыгып бии. Гүя каядыр ул кичеккән. Кичекмәгән. Тизрәк биеп кереп, читекләрен килә карыйсы. Мәле, сеңелем, ки син боларны, дип, бирде аңа Гомәр абыйсы. Яшел читек кызыл бизәк белән каюлап-каюлап чигелгән. Өлгеләре алынгандыр кебек аландагы урман гөленнән. Сәхнә түрен яулап алган бүген сихри бию, татар биюе. Дөньяларын онытып уйный тальян, түзә генә күрсен күреге. Ә кызның башында ап-ак калфак. Ак күгәрчен гүя һавада. Кулы, канатлары. Бер кагынса, очар кебек әллә кайларга. Шул кадәрле матур бии ул кыз. Яшьлек назын кушып, онытылып. Гүя барлык хисен, бар моңнарын Кешеләргә илтә омтылып. Кыз биегән шушы бию белән Дөнья гизә татар биюе. Ап-ак калфак, яшел читек кигән татар кызы, ул бит мин идем.